Сәүдә киштеләрендә югалып торган шикәр кымы яна барлыкка килде. Ни өчен сатуда шикәр булмаган? Хәзер аңа ихтыяж нинди? Хәбәрчебез кызыксынды. Сатуда шикәр булмый торды. Аңа ясалма кытлык туды. Моңа сатучылар да гаҗәпләнгән. Камерага ачыктан ачык әйтмәсәләр дә, элеккечә киштәләрнең шикәргә тулы җавапларын әйтәләр. Сатып алучылар да гаҗәпсенгән. При вас, что ли, сделали? А вот в том-то и смысл, что мы не предупреждали, мы так приехали. Ну, тогда значит, что-то изменилось у них. Хәл чынлап та үзгәрде. Республика икътисад министры Мидхат Шаһихметовның әйтүенчә, март башыннан Татарстанда шикәр ихтыяҗы 2 тапкырга кимәгән. Шикәр булмау сатучыларны да хафага салды. Әйтик, Воронеж өлкәсендә монополия каршы хезмәт Россиянең 2 зур тәэминчесе арасында сүз куешу турында эш кузгаткан. Ведомство фаразы буенча, алар шикәр җибәрүне ясалма рәвештә тоткарлаган. Татарстанда монополия каршы көрәшүчеләрнең шикәр белән тәэмин итүче Агросила компаниясе бәяләренә карата сорау туган. Если мы с вами... Әгәр дә без җитештерү процессларының кыйммәтләнүе турында сөйләсәк, ел башыннан бу күрсәткеч 52%-ка кадәр арткан. Соңгы айда да шулай ук төрле товарларга, чималга, төрү материалларына бәяләр кыйммәтләнде. Бәяне киметергә туры килә, ул контрольдә тотыла. Холдинг төркәк белән тәэмин итүче компанияне алыштырырга, чималны зур мәйданнарда үстерергә ниятли. Әлегә Агросила хезмәткәрләренә монополия каршы федераль хезмәткә үзләре куйган бәяләрнең чыгымнарын расларга туры киләчәк. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.